Хайырлы иртә, эфирда Татарстан яңалыклары, студияда Гөлназ Ибрахимова. Без турдан тур эфирдә эшлибез бүгенге чыгарылышта. Республикада кискен вирус белән һәм салкын тиеп авыру очраклары арткан. Кайбер сыйныфлар укучылары карантинга җибәрелгән. Тарихи һәйкәлләрне торгызучылар кемнәр? Мәдәни мирас объектларын саклау буенча яңа тәкъдим белән чыктылар. Казанда тагын бер мәхәллә төзекләндерелде. Киров районындагы Рамазан мәчетенә яңа ярым ай куелды. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов Куйбышев тимер юлы җитәкчесе Вячеслав Дмитриев белән очрашты. Уртак проектларны гамәлгә ашыру, гомумән тимер юл транспорт инфраструктурасын үстерү турында фикер алыштылар. Шулай ук Татарстан территориясендә шәһәр яны пассажирлар йортын оештыру, вокзал комплексларын үстерү темаларына да калдылар. Рөстәм Миңнеханов Куйбышев тимер юлы җитәкчелегенә хезмәттәшлек өчен рәхмәт белдерде. Хәзер сәнәгать мөмкинлекләре үсешенең бер факторы төбәкнең тимер юл инфраструктурасын үстерү дип билгеләп үтте. Республиканың транспорт һәм юл хуҗалыгы министрлыгы коллегиясендә тимер юллар челтәрен үстерү буенча уртак проектлар турында сөйләделәр. Утырыш алдыннан Республика президенты Рөстәм Миңнеханов главтодор транспорт белгечләренә юл контроле автомобильләрен тапшыру тантанасында катнашты. Бу ведомство 20 елдан артык инде автомобиль юлларын, юл корылмаларын проектлау, төзү, реконструкциялау, ремонтлап карап тотуга төп заказчы. Белгечләргә 26 махсус автомобильгә сертификат тапшырылды. Алар бергә тупланып, эш нәтиҗәлелеген арттырырга мөмкинлек бирә дип билгеләп үтте президент. Казанда кискен вирус белән һәм салкын тиеп авыру очраклары арткан. Шул сәбәпле 16 мәктәптән 26 сыйныф укучылары карантинга җибәрелгән. Бу хакта шәһәр мәгариф идарәсеннән хәбәр иттеләр. Сыйныфлар бер атнага ябылды. Балалар дистанцион рәвештә белем ала. Узган атнада шулай ук Чистай, Чаллы, Түбән Кама, Камы тамагы һәм Питрәштә кайбер сыйныф укучылары дистанцион укуга күчерелгән иде. Башкалабызда «Мы вместе, без бергә» дигән волонтерлык штабы үз эшен кабат башлап җибәрде. Бөтен Россия күләмендә 6 миллионнан артык кеше волонтерлардан ярдәм алган. Изге эшләр турында хәбәрчебез язмасында. Оставили бумажку, надо, позвони, мы придем. Өлкән яшьтәге Зинаида Абрамова волонтерлар ярдәменнән беренче айгына файдаланмый. Аңа 87 яшь, бер ялгызы яши, туганнары да юк. Беренче кирәк яракларны сатып алу өчен кибеткә дә бара алмый, сәламәтлеккә дә туенмый. А я на улице была. Минем күптән урамга да чыга алганым юк инде. Йөри алмыйм бит. Өйдә дә көч хәл белән ходунукка тотынып йөрим. Волонтерлар азык-төлекне генә түгел, даруларны да өйгә китереп бирәләр. Барлыгы көнгә 70-кә якын гариза кабул ителә. Әгәр без үз изоляциядәге кешеләргә бушлай дару препаратлары китерү турында әйтсәк, барлык санитар нормаларда катгый. Волонтерлар перчаткадан үзләре белән антисептик булырга, битлек кигән булырга тиешләр. Һәр ярты сәгать сайын аны алыштырып торабыз. Булар барысы да бик кирәкле. Әйберләр китерү волонтерларның бердәнбер юнәлеше түгел. Без бергә проекты нигезендә 4 меңнән артык студент-медик поликлиникаларда, хастаханәләрдә шул исәптән кызыл зонада ярдәм итә. Студенты младших курсов, они помогают. Беренче, өченче курс студентлары мөмкинлекләренә карап, өлкәннәргә, мохтаҗларга артериаль кан басымы үлчәргә, пациентларны хастаханәгә итүдә булыша ала. Өлкән курс студентларының белеме төрле табиб практикасында ярдәм итү мөмкинлеген дә бирә. Пандемия башланганнан бирле без бергә волонтерлык штабы 4 меңнән артык заявка кабул иткән. Әлеге хәрәкәттә һәркем катнаша ала. Бары тик экранда күрсәтелгән номер буенча шалтыратырга гына кирәк. Алия Галиуллина, Динар Мөнирова, Айрат Каюмов, Татарстан яңалыклары. Россия буенча балалар белән сәяхәт итүче гаиләләр өстәмә түләү алырга хокуклы. Аның күләме 5000 сум. Балалар 5-9 сыйныф укучылары булырга тиеш. Сәфәрләр танышуны үз эченә ала. Алар Россия мәгариф органнары тарафыннан оештырыла. Мондый сәфәрләрдә кагыйдә буларак балаларга озата баручылар кирәк. Шуңа күрә финанс ярдәме бик урынлы. Аннан бер генә тапкыр файдалану мөмкинлеге бирелә. Киләчәктә бу бөтен ил буена тулы бер программа булыр дип көтелә. Проектны беренче тапкыр гамәлгә ашыру өчен ярты миллиард сум акча бүлеп бирелә. Сөенечле вакыйга. Казандагы Рамазан мәчетендә кабат ай калыкты. 1993 елда башкалабызның Киров районында төзелгән мәчетнең алтын йөгертелгән ярым айлары явым төшемнәргә бирешеп, нык каралган булган. Алтын куллы игелекле кешеләр аларны чистартып яңарткан. Тулырак Айзилә Батырханова әзерләгән видеоязмада.
Менә бу фотолар 7 ай элек төшерелгән дип күрсәтте безгә Рамазан мәчете имам хатибы Султан хәзрәт Морадимов. Явым төшем, һава торышы һәм еллар агышы мәчетнең бакырдан эшләнгән ярым айларына тискәре йогынты ясаган, коррозия хасил булган. Шул чакта имам йортына ярдәм итәргә теләүчеләр дә табылган. Иганәче Хагани Гашимов һәм ул җитәкләгән оешма 7 ай дәвамында зур эш башкарган. Ярым айларны мәчетнең манарасыннан солдырып, махсус эшкәрткәннәр, чистартканнар, алтын йөгерткәннәр, берничә кат лак белән буяганнар. Изге Рәҗәп ай алдыннан әлеге мәхәлләгә йөрүче мөселманнар өчен ярым айларның кабат манарага күтәрелүе әлбәттә зур шатлык. Бик күп әбиләр, бабайлар сорыйлар иде, хәзрәт, кая китте айларыбыз, кая китте дип инде. Шуннан да ай ул кешенең теге күңелендә булган иман нурының бер теге галәмәте дип әйтер идем. Менә шушы айларның бүгенге көндә инде матур яңартылган килеш куюлары ул инде кешеләрнең дә күңелләренә теге яңадан нурны кабызып, сөендерә торган, шатландыра торган улуг, сөенечле бер хәбәр. Изге эш берләштерә. Рамазан ае мәчетенә кешеләр, иганәчеләр, аеруча Ирек Закиров җитәкчелегендәге Буа якташлык җәмгыяте бик теләп ярдәм кулын сузалар. Хагани Гашимов та иман йортына ярдәм итә алуым белән бәхетлемен дип хисләре белән уртаклашты. Чувства такие, что мы очень рады, мы счастливы, что Булдыралганча, хәлдән килгәнчә, Аллаһ йортына булышы күрсәтү бик кирәк. Без бу эшкә шатланып алындык. Ярым айның алтын нурлары балкып торсын, биек манарадан агылган азан тавышы һәр мөселманның күңеленә иман нуры индерсен. Айзилә Батырханова, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Фән Геройлар территориясе конкурсында җиңүчеләр университетларга юл алды. Конкурс мәктәп укучыларының яшьләрнең фән өлкәсендә кызыксынуларын үстерүгә юнәлдерелгән. Анда катнашучыларга приз итеп илнең алдынгы югары уку йортларына юлламалар бирелде. Иннополис университетында да стажировка үтүчеләр бар. Ташбака исемле робот игътибар үзәгендә. Менә бу җайланма бик тә кирәкле. Ул су астындагы коммуникацияләрнең торышын күзәтергә мөмкинлек бирә. Конвертоплан, коптер, самолет җыелмасы, сәнәгать манипуляторы. Буларның барысы да чынлыкта 7 метрлы HD принтеры. Бүген алар фән геройлар территориясе дип исемләнгән күргәзмә экспонатлары. Экскурсия лаборатория белән танышудан башлана. Конкурста җиңүчеләр шулай ук Иннополис университетында бер атналык стажировкада үтә. Учитывая то, что это делается в команде, это действительно Бу бик файдалы практикага ошаган. Чынлап та конкрет компанияларга бурычларны җиңеләйтергә булыша. Киләчәктә мин бу эшчәнлек белән шөгыльләнер идем. И делать роботов — это в принципе крайне интересное занятие. Кодлар язу, роботлар ясау бу нигездә бик кызыклы дәрес. Миңа бик ошый. Шуңа күрә минем монда укыйсым, тәҗрибә туплыйсым килә. Стажировка вакытында кызлар үзләре Иннополис университеты тәҗрибәләрендә дә катнашалар. Ребята попробуют. Тәҗрибәләрдә катнашучылар безнең тикшеренүчеләр, уйлап табучылар җитәкчелегендә табибларның эшен җиңеләйтүче кораллар уйлап таба. Аларны гамәлгә куялар. Фәнни эшне кызыклы мәдәни ял итү программасы алыштыра. Аңа тау чаңгысы комплексында шөгыльләнү дә кертелгән. Фанис Мөхәммәтов, Булат Шакиев, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары. Акыллы һәм игътибарлы. Казанда тавыш белән хәбәр бирүче беренче светофор барлыкка килде. Ул начар күрүче җәяүлеләргә кайчан юл аша чыгу мөмкин булуын әйтә. Беренче шундый светофорны Кылахмәтов һәм Шамил Усманов урамнары киселешендә махсус урнаштырганнар. Янәшәдә генә күрмәүчеләр җәмгыятенең тернәкләндерү үзәге бар. Шулай итеп, мөмкинлекләре чикләнгән кешеләрнең иминлеген кайгырту мөмкинлеге артты. 3 чаттагы тавыш бирү җайламаларыннан аермалы буларак, яңа җиһазлар юлның кайсы урамга чыгаруын да ала. Алар ярдәмендә күп кенә һәйкәлләр саклап калынды. Мәдәни мирас объектларын саклау буенча Республика комитетының йомгаклау коллегиясендә яңа тәкъдим. Борынгы тарихи биналарны торгызуга зур өлеш керткән кешеләрнең исемнәрен мәңгеләштерү фикере әйтелде. Тарихи яктан әһәмиятле кайсы объектлар саклап калынды, эш барышында нинди авырлыклар белән очрашырга туры килә. Булар хакында киләсе сюжетта. 19 гасырда салынган утар әлегә кара пәрдә белән чолгап алынган.
Казан Алпауыты Дыртаевский йортын торгызу эшләре узган елда башланган иде. Йортның нигезен ныгытканнар, идәннәр түшәгәннәр. Җәй көнне йортның яңа хуҗасы мәгълүм булачак. Объект ожидает полноценной реставрации, приспособления под офис. Объектны офис буларак куллану өчен җайланмалар тулысынча реставрацияләнә. Безнең өчен бу объект аеруча кадерле булды. Без монда кабат ит туен билгеләп үтәргә җыенабыз. Шундый йөзләгән мәдәни мирас объекты реставрацияләнгән. Алар арасында Балык Бисәсе районының Олы Елга авылындагы Агач мәчет, Мөхәммәдия мәдрәсәсе дә бар. Казан Изге Мәрьям ана иконасы соборы яңартылды. Күп кенә проектларда җәмәгатьчелектә катнашты. Аларның исемнәрен мәңгеләштерергә җыеналар. Я прошу подумать и внести предложение по увековечению памяти людей, которые вносят вклад в сохранение культурного наследия, но не с точки зрения только у нас традиционно бывает назвать улицу или проспект. Речь идет о сохранении в цифровом формате истории. Быел кайбер объектларны цикләндергәндә лазер технологияләре кулланылды. Шулай итеп, сәүдәгәр Бакиров утарын жасадылар. Сөембикә манарасының торышын күзәтүне дәвам итәләр. Быел да яңа технологияләр буенча эшлиләр. Тик барлык милектәшләр дә комитет белән хезмәттәшлек итәргә әзер түгел. Проведено 138 контрольно-надзорных мероприятий, по итогам выдано 23 предписания. Барлыгы 138 чара уздырылган, 23 күрсәтмә бирелгән, 65 бөркетмә төзелгән. Кагыйдәләрне бозу очраклары күп. Байтак очракларда объектларны тиешенчә карап тотмыйлар. Барысы да объектларны бердән базага төркәргә ашыкмый. Моның өчен милекчеләргә штрафлар каралган. Фанис Мөхәммәтов, Айнур Вәлиәхмәтов, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Программаны дәвам итәбез алдагы минутларда. Яңа опера лабораториясе ничек эшли? Тинчурин театрында яңа опера үрнәкләрен әзерлиләр. Сәхнә йолдызы опера һәм балет театры биючесе Ревдар Садыйковның тууына 85 ел. Болгар бабаларыбызның ислам динен рәсми кабул итүенең 1100 еллыгына әзерлек бара. Казанның Шәһәбетдин Мәрҗани мәчетендә олы вакыйганы зурлап билгеләп үтә. Эфирда Татарстан яңалыклары дәвам итәбез. Казанда автоинспекторлар контроль тикшерү пунктында бер машинаны туктаткан. Санкт-Петербургта яшәүче 41 яшьлек шофер хатын-кыз белән Түбән Новгород өлкәсендә яшәүче 34 яшьлек пассажирның нык борчылып үзләрен шикле тотуын сизә. Шәхси әйберләрен тикшерергә тотыналар. 2 пистолет һәм 400 патрон табыла. Полиция бүлегендә тоткарланучылар патроннар һәм коралны Чебоксардагы яшерен урыннан Уфага алып баруларын әйтә. Пистолетлар хәрби патроннарга яраклаштырылган. Җинаять эше кузгатылды. Тинчурин театрында Умай феминистик лабораториясенең 3нче очрашуы узды. Очрашуда безнең хәбәрчебез дә булып кайтты. Тинчурин театрында консерватория белән берлектә опера лабораториясе башланып китте. Лабораторияның максаты татар телендә 3 камера операсы булдыру. Беренче лабораторияны борынгы төрки халыклар данлаган хатын-кызы рухын гәүдәләндерүче Умай исеме бирелгән. Бу лаборатория татар хатын-кызының мәгарифкә, тарихи үзгәрешләргә һәм бүгенге көнне кабул итү тәэсиренә багышланган. Элегрәк менә әгәр алсак, ана сүзе гаиләдә дә актык сүз булган дип әйтәм инде. Юлга чыкканда да ата-ана ризалыгын алмыйча юлга чыкмаган кешеләр. Хәзерге хәлне аналарга булган хөрмәтнең шулай кимүен, бу бик каты борчый торган хәл. Бик каты дулкынландыра да ул. Һәм аның ахыры нәрсә булып бетәр икән дип тә борчылабыз. Шуннан менә әйттем бит, аналар белән бергә гыйлем мәгърифәткә хөрмәт бер тигез бара. Чөнки безнең акыллы ирләребез әйткәннәр, надан аналар юнлы бала тәрбияли алмый дип. Бу темаларны хатын-кызлар үзләре ачып бирергә тиеш. Шуңа да лабораторияда хатын-кызлар гына катнаша ала. Сәхнәгә әсәрләрне Туфан Имаметдиновның режиссерлар лабораториясендә катнашучылар куяр дип көтелә. Премьералар апрель аенда Тинчурин театры сәхнәсендә узачак. Бу проект Тинчурин театрында башлана һәм мин үзем бик шат, чөнки бу театр элеккедән дә менә шулай музыкаль традиция белән бәйләнгән иде һәм
яңадан шулай менә бу традиция күтәртелә дип уйлыйм. Һәм без бит иҗат кешеләре безгә көч бирә, шундый аралашу, яңа кешеләр белән танышу. Үзем бик өметләнеп калам, шулай яңа заманча, милли дә заманча әсәрләр булыр дип. Татар мәдәниятендә хатын-кызның роле бик зур, әмма без бу турыда белеп бетермибез. Ә бит татарлыкның мәдәни коды ана аша тапшырыла. Бездә ана сөте белән ана теле дип әйтәләр. Һәм лабораториядә тема сайлаганда да башка берничә темалар арасыннан нәкъ хатын-кыз темасы алынган. Искәндәр Гыймалдинов, Никита Граханцев, Татарстан яңалыклары. Биюче Ревдар Садыков берничә дистә еллар буена опера һәм балет театры сәхнәсен балкытып торды. Исән булса, гыйнвар айында аңа 85 яшь тулыр иде. Зур талант иясе татар һәм балет сәнгате тарихында зур из калдырды. Ревдар Садыков татар опера һәм балет театрына узган гасырның 50 еллары ахырында 1956 елда килә. Ул вакытта коллектив Мәскәүдә иҗат отчетын әзерләнә. 19 яшьлек артистка Фәрит Яруллинның Шүрәле балетында былтыр партиясын тапшыралар. Театрга яңа килеп, шунда ук төп партияны башкару бәхете сирәк артистларга елмая иде. Ревдар Садыковның иҗат эшчәнлеге менә шулай бәхетле башланып китә. Якты, үзенчәлекле образлар тудыра. Ә былтыр һәм Шүрәле образлары талантлы артист язмышы аша уза. Ул еллардагы балет һәм театр тәнкыйтьчеләре ул үзе турында бию шагыйре буларак киң иҗат диапазоны белән белдерде. Бу аның уңышы һәм бәхете иде дип язалар. Ә театрга шундый артистлар кирәк. Ревдар үзен бию стихиясендә иркен хис итә. Ул актерлык осталыгына, якты образлар тудыруга ирешә. Он был органичен везде. Он, по-моему, жил как танцевал и танцевал как жил. Ул бар җирдә дә үзен бер бөтен итеп күрсәтте. Бию аша яшәүен дәлилләде. Уңай яктан да, тискәре яктан да аермалыклар булмады. Барысы да үз урынында иде. Үз героеның холкын ачык, күләмле итеп, искиткеч оста техника белән күрсәтә белү Ревдар Садыковның актерлык асылы шунда иде. Ревдарның соңгы биюләренең берсе Безе Щедринның Кармен Сюита балетында Хозе партиясы. Классик пландагы биючегә заманча хореография җиңел бирелмәде. Әмма күп сәгатьлек репетициялар, Безенең йөрәге аша үткәргән таныш музыка үз нәтиҗәләрен биргән. Кырлай фильмында Ревдар Садыков Шүрәле ролендә төшкән. Ә без фильм башында ук Фәрит Яруллин музыкасы, былтыр һәм Шүрәленең партияләре талантлы артист язмышы аша үтте дидек. Ревдар Садыков безнең республикада гына түгел, Советлар Союзында да танылган талантлы балет артисты иде. Мин Ревдар Садыков белән аның төп ролен карадым Шүрәле балетында. Шуннан соң таныштым, аны тәбрикләргә барып сәхнәгә кергәч. Ул үзенчә талантлы балет артисты, интеллигент кеше иде. Музыка белгече шикелле бик күп музыканы белә иде. Шуңа күрә мин музыкант булгач, аның белән музыка турында бик күп сөйләшә идек. Ревдар Садыков Россиянең ат казанган, Татарстанның халык артисты, ә иң мөһиме ул улы җанлы артист иде. Айзилә Батырханова, Кадрия Мирсияпова, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Эфирда актуаль әңгәмә сәхифәсе, студия кунагы Шиһабетдин Мәрҗани мәчете имам хатибы Мансур хәзрәт Җәләлетдинов. Әңгәмәне Миңназым Сәфәров алып бара. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Быел Россия мөселманнары Болгарда исламның рәсми кабул ителүенең 1100 еллык юбилеен билгеләп үтә. Аңа әзерлек узган ел башланган иде. Күптән түгел генә Казанда оештыру комитетының зур утырышы да булып узды. Төп чаралар яз җайларында узачак, әмма аңа кадәр дә төрле җирлектәрдә чаралар каралган. Әлеге уңайдан фикерләрен белешү өчен без бүген студиягә башкалабызның Шиһабетдин Мәрҗани мәчете имам хатибы Мансур хәзрәт Җәләлетдиновны чакырдык. Ассаламу алейкум, Мансур хәзрәт. Алейкум салам ва рахматуллаһи ва баракатуһ.
Менә юбилей чаралары аңлашыла, андый зур юбилейгә әзерлек зурдан була инде ул, чаралар да каралган. Менә бу юбилей чаралары узар да шуның белән онытылыр дип кенә булмасмы безнең чараларыбыз. Тагын без үзебез кулдан килгән кадәр нинди чаралар үткәрергә тиешбез? Урыннарда, җирлекләрдә, авылларда, Мәскәүдә һәм Казанда гына калмасын өчен бу чаралар. Да, үтте дә бетте дигән, онытылды дигән нәрсә булмасын инде ул. Алла сакласын. Менә бу бер форсат. Менә 1100 еллыгы. Бер форсаттан файдаланып, мөмкин кадәр күбрәк эшләр эшләргә кирәк. Бу бит мөмкинчелек бирә. Хәтта президент Владимир Владимирович Путин да монарга бит раслады бит инде. Рөхсәт бирде. Үткәрегез. Россия күләмендә дип. Бәйрәмегезне үткәрегез. Йоклап калырга ярамый. Мөмкин кадәр кемдер уку йортлары булсынмы, китаплар бастыру булсынмы, мәчетләрне төзекләндерү, ремонтлау эшләре булсынмы, һәм башка төрле чаралар имамлар йоклап ятмасыннар иде. Менә бу бер форсат. Мин бер мисал китердем. Мәсәлән, безнең тысячелетие города Казаннан. Күпме еллар ясалды ниләр, хәтта метро салынды. Универсиада булды. Универсиадага форсаттан файдаланып, күпме йортлар салдык, төзеләр, юллар, развязкалар, ниләр. Ягъни, менә бу үттедә китте бит инде. Алар безгә калды. Инфраструктура безгә калды, әйме? Менә шулай монда да. Менә имамлар гына түгел, бөтен нәрсә имамлар өстенә генә салып кына түгел. Мәхәлләдәге һәркемгә, һәрбер кеше, тара 1100 еллыгы бит әле. Әйдә мин нәрсә эшләдемсен? Һәм үзеннән үзе сораса, мин бүген ислам дине өчен, Аллаһ ризалыгы өчен нәрсә эшләдем дип әдәм бабасы сораса, менә бу да бер эз калдырачак. Үзенең гаилә эчендә, балалары белән мөнәсәбәттә булсын, башка менә бу бер эз калсын, әлбәттә. Кемдер китап бастыра, кемдер бина сала, кемдер мәдрәсә төзиманды, кемдер шул мәдрәсәләр, мәчетләргә җиһазларын алып бирәме, ул калган бит. Кулдан кадәр килгән кадәр эш башкарырга тиеш дип әйтәсез сез, әйме? Хәзрәт, әлбәттә, безнең мәчетләребез бар, Аллаһка шөкер, без аларны ел сайын артканын турында сөйләп торабыз, күрсәтеп торабыз ачылганнарын. Ләкин кешенең мөнәсәбәте дингә, мәчетләр төзү тизлегендә артмый шикелле миңа калса. Әллә без ашыгабыз гына микән? Кешене ничек үзгәртергә? Әлбәттә, әле тагын без мәктәпләргә кертү ягында түгел, дин һәм дәүләт безнең берсеннән-берсе аерылган дип әйтәбез. Менә бундай очракта сез нинди ысул тәкъдим итәсез? Нинди чаралар тәкъдим итәсез? Менә беләсезме, мәчетләр арта, саны арта. Ләкин укырга теләүчеләр, шәкертләребез бүген көндә юк, ягъни кадрлар җитми. Имамларыбыз җитми. Республика буенча районнарда, авылларда самоучка имамлар. Мәдрәсәне тамамлаган, бетермәгән, әмма ләкин юк, теләүчеләр юк. Бүген көндә саны арта, әмма ләкин сыйфаты юк. Шуны әйтәсе кирәк, бу әлбәттә безнең кимчелек. Ничек менә бу кимчелекне бетерергә? Вакыт үткәч үзеннән үзе вакыт кирәк маңы түгел. Безнең мәчетләрнең саны алгарак чаба, тизрәк бала. Унда хәзердә инде Татарстаныбызда 1500-дан артык мәчетебез бар. Аларны бит атна сайын мәчет төзеп бар. Әмма аларга кадрлар бара алмый бит. Аннарысын җегетләребез бит, имамларыбыз бик омтылмыйлар имам булырга. Чөнки имамның вазифасы да бик авыр, әмма ләкин ул авылга, районга барса эшләргә, ул бит безнең мәчетләребез бюджет тарафында түгел, үзен карарга тиеш шуланы. Аннарысы әгәр дә бу көндә бер экономистны, юристны, укытучыны хөкүмәт әзерләп авылга, районга җибәрсә, ул бит ана бөтен соцпакет бирә. Квартираны да бирә анарга, зарплатасын да бирә анарга, бөтен обеспечен пенсия, амында имамга беренче бирелми бит. Шуңа күрә менә безнең кадрларыбыз бераз артка кала. Балаларны, яшьләрне дип әйтәбез инде. Дингә китерүнең нинди усулларын табырга була? Менә үзегез мәчеттә ничек бу проблеманы ничек хәл итәргә тырышасыз? Бик ансат. Бераз ничек. Бер вакыт бер сахаба килгәндә Пәйгамбәребезгә Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва әйтә икән: "Я Расулуллаһ, менә минем балам бар. Үсеп җитә инде, үзе җири зур булды инде. Кайчан аны әдәп әхлакка өйрәтә башлыйм инде? Дингә кайчан өйрәтә, алып килә башлыйм инде, кайчан? Балаңга ничә яшь?" Хәзрәт, 5 инде анарга. Саңа калгансың бит ди. Ничек саңа күпмегә? 5 елга. 5 яшькә саңа калган. Ягъни Пәйгамбәр әйтә, бала тугач ук аны әдәп әхлакка, тәрбиягә, исламга өйрәтә башлау, шунда ук тугач анасы төбенә кирсен, бишектән үк кирсен. Әле кичкенә булганда, имгәндә дә шул вакытта ук баласына өйрәтә башласаң, әдәп әхлакны, тәрбияне, ул вакытта бала менә дигән була. Аны әйтәләр бит, балаңны тәрбияләмә, үзеңне тәрбиялә. Чөнки балаң барбы сиңа ошаган була. Ихлас җавапларыгыз бик зур рәхмәт, хәзрәт.
Кішіні иманға шақыруда оңышларға насып болсын еді, оңышлар насып болсын еді бізге. Амин, рахмет, амин. Алла разы болсын. Динді санламаушылар тұра бара намус, ватан һәм милләт кебек төшенчәләрдә тану башлый дигән бер фикер иясе. Инде генә заманда яшәсәк тә кешелегебезне саклап калсак иде дигән теләктә бүгенгә сезнең белән сау булышам. Исәнлектә күрешик. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны Хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Ә без яңалыклар иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз. Ковид вирусына каршы прививка ясатуны кичектермәгез, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау-сәламәт булыгыз.